Кояш офык артына төшеп югалу белән, мөәззин азан әйтә башлый. Бөтен җир шары буйлап аккан ифтар дулкыны Түбән Кама каласына да килеп җитә. Түбән Кама шәһәренең йөзләгән мөселманнары авыз ачу өчен үзәк мәчеттә җыелган. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткәнчә, иң беренче ризык хөрмә җимеше ясу булырга тиеш. Көне буе мөселманнар бу мизгелне сабырлык белән көттеләр, һәм ниһаять ул килеп тә җитте. Әйе шул, 19 сәгать буе ризык һәм судан тыелып тору авыр сынау. Шуңа күрә дә ураза ислам диненең 5 баганасына керә. Авыз ачканда ураза тотучылар Аллаһы Тәгаләгә ялваралар, уразалар кабул булсын, гөнаһлар ярлыкансын дип дуа кылалар. Түбән Каманың Җәмигъ мәчетендә Юсуф хәзрәт ахшам намазын үткәрә. Намаздан соң ураза тотучылар көне буе тыелган ризыкларны авыз итәр өчен табын артына юнәлә. 600 кешегә исәпләнгән табынның бәясе 40 мең сум тора һәм тулысынча иганәчеләр хисабына уздырыла. Хатын-кызлар мәчет эчендә 2 бүлмә билиләр. Рамазан аен бик куркып көттек көн ислектән. Аллаһы Тәгалә ярдәмен бирде. Иртән торып сахар ашаулар үзе зур, Аллаһы Тәгаләнең зур бүләге, нигъмәте. Ул бәхеткә ирешү. Әлхәмдүлилләh. Көннәребез менә 18 сәгать ашыйсыбыз килмәй. Көндезен Коръән укып, зикр тәсбихләр әйтеп көннәребезне уздырабыз. Әлхәмдүлилләh. Ирләр өчен инде 2нче ел урамда чатыр корыла. Мәхәлләнең яшь ярдәмчеләре бөтенесенә дә хезмәт күрсәтергә ашыгып торалар. Мондый мәҗлесләрдә рухи халат гаять күтәренке. Катнашучыларны тыныч шатлык хисе биләп ала. Көтеп алдык инде бу Рамазан аен, көтеп алдык бу Аллаһның изгелек айы, шәфкать айы, дуаларның кабул булган айы, уттан котылу айы һәм җәннәткә ирешү айы дисәң дә була. Олы кешеләр урындыкларда утыралар, алар өчен өстәлләр махсус куелган. Шулай итеп Җәмигъ мәчеттә ифтар оештыручылар бөтен нечкәлекләрне исләрендә тоталар һәм авыз ачу мәҗлесләрен югары дәрәҗәдә үткәрәләр. Моны мәхәллә халкы үзе дә шулай ди. Аллаһ уразаларыбызны, ифтар мәҗлесләребезне кабул кылсын. Амин.